Хәсән әл-Басри хәзрәтләре бер көн Кәгъбәтуллаһны таваф кылып йөргән вакытында каршысында аркасына олы бер кәрзин таккан җегетне күреп, "Әй, җегет, ди, аркаңда бу кәрзинне тагып нишләп болай йөрисең?" дигәч, "Я имам, ди, теге җегет әйтә. Минем аркамдагы бу кәрзиндә әнием утыра, ди. Һәм дәвам итеп, без бик фәкыйрь бер кешеләр, ди. Шам шәрифтә яшибез. Әниемнең гомерлек хыялы иде, ничек тә булса бер Кәгъбәтуллаһны күреп, аны таваф кылырга иде. Ләкин ул хыялны тормышка ашыра алмады, ди. Һәм инде хәзер олыгайды, картайды. Ләкин Кәгъбәтулланы исенә төшергән саен күзләре яшьләнеп тула, һаман җылап утыра. Мин моңа түзә алмадым. Аркама шушы кәрзингә утыртып, Шәм-Шәрифтән җәяү килеп, шушылай таваф кылдырам. Кара әле, имам, ди, бу җегет әйтә Хәсәнел-Басрыйга. Мин, ди, ишеткән идем, ата-ана хакы бик олы хаклар. Һәм инде мин әниемнең хакын үти алдым микән, дип сорагач, Хәсәнел-Басри болай ди. Әй, углан, син әниеңне аркаңа утыртып, Шам шәрифтән 70 тапкыр шушылай Кәгъбәтуллага китереп, 70 тапкыр тәваф кылдырттырсаң да, туганчыга кадәр әниеңнең карынында булган вакытта аягыңны селкетеп бер тибеп куюыңның әле әҗерен түли алмадың, ди. Әй, әти-әнисенә хөрмәт итмәгән, аларны хур күргән, аларны рәнҗеткән залим бала! Бу кыйссаны тыңла да, бер фикер йөрт. Әниеңне син 70 тапкыр Шам шәрифтән аркаңа утыртып 70 тапкыр Кәгъбәтулланы таваф кылдырттырсаң да, шушы туганча кадәр корсагында, карынында булган вакытыңдагы аягыңны селкетеп бер тибеп куюыңның әҗерен түли алмаганны телең белән, кулларың белән рәнҗетүне ничек түләп бетерә алырсың? Һәй, аларның хаклары юк, аларның нинди хаклары булсын дип әйтергә батырчылык кылган бәндә, белеп тор, син шуның өчен бу дөньяда да, ахирәттә дә олы газапка ирешәчәксең, олы газап күрәчәксең, онытма шуны. Мөхәккак ки, бу куркыныч газап сиңа әзерләнер. Сиңа сөенеч бер хәбәр бирәм. Әле әти-әниең исән булса, ашык, аларның риза-бәхиллеген ал. Алар бу дөньядан үтеп киткән булсалар, алар өчен Коръән укып дога кыл, хәерләр тарат. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын тап шунда.